Так. О, хайырлы кичләр, исәнмесез, хөрмәтле дусларыбыз. Менә бит әкренләп җыелабыз. Тәмле иттереп, яңгырлы кичләрдә, көзнең матур яңгырлы, шундый салкын кичләрдә кызым белән шәйләр эчеп утырабыз әлеме җылынып. Ай, менә кызлар кунакка килделәр. Шундый шәп. Подключаемся. Һәммәгезгә дә хәерле кичләр телибез. Исәнлек, саулыклар белән. Менә кызым, ничегрәк килеп җиттегез? Инде яңгырларда. Көчкә чыктык өйдән. Шулаймы? 2 көн өйдә генә яттык. Шулай да? Өйдән эшләбәе. Нәрсәләр эшләдегез? Менә шулай. Шәй ичәбез пока. Көтәбез. Һәммәгезгә дә кайнар сәламнәр, танышлар. Хәерле кичләр тагы да, гафу, хөрмәтле тамашачылар. Менә инде безнең инде 7 тулыбызды инде. Кызым, башларга әзербезме? Әзербез. Аллага шөкер. Әзерләнүләр, ниләр, шалтыратулар, шуңа күрә менә инде кызым, әйдә, сөйләп җибәр әле. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Яшь парлар бит инде, менә инде молодая теге нәрсә диләр? Молодожены. Әле молодожен түгел, конечно, туй булмады бит әле. Туяның булыр кайчанда, кызым, аны. Иң мөһиме никах булу бит, никах. Шуңа күрә инде. Менә инде, хөрмәтле тамашачылар, бик күп яздыгыз, кызыгыз белән тагын кайчан эфирга чыгарсыз икән дип. Теге яз айында апрельләр булды микән инде, майдамы бер чыккан идек, кызым, әйме? Май булды. Анда инде мин беренче тапкыр чыгуым иде, һәм дә инде күп әйберләрне белеп тә бетереп булмады, качествосы да бик әйбәт булмады ул вакытта, шуңа күрә инде кызым белән инде икәүдән менә шулай нигә кулбашыбызны терәшеп, матур иттереп, сезнең белән менә шул турыдан-туры эфирда чыгасы килде. Сүзебездә тордык. Шуңа күрә инде шын күңелдән тәбриклибез, исәнлек, саулык. Әйдәгез, дуслар, сез сораулар бирерсез, без җавап бирергә тырышырбыз. Инде кызым, сөйләп җибәр инде. Нинди бүгенге көндә нинди уйлар белән, нинди эшләр белән, нинди җырлар иҗат итәсез? Менә шуны бит инде бик күп сораучылар күп. Әтиңә ничә яшь дигәннәр? Әти миннән әз генә олырак. Шак кына, әйме? Шак кына, әйе. Без инде беренчедән эшлибез, иҗат өстендә дә эшлибез. Бөтен әйберне теге параллель рәвештә алып барырга тырышабыз, чөнки инде теге тулайым бер эшкә бирелеп китсәң, барыбер ничектер теге шул эш белән генә шөгыльләнергә туры килә, әмма дә ләкин безнең профессияда дип әйтик, иҗат профессиясында без инде теге югалып калырга тиеш түгелбез. Шуңа күрә без инде 2 эшне дә шулай матур итеп алып барырга тырышабыз. Бик күп җырлар өстендә эшлибез. Икебездә минем дә бик күп җырлар әле чыкмаган. Ул инде теге 2-3-4 ел элек эшләнгән җырлар да бар, алар да чыкмаган. Менә бүген форсаттан файдаланып җырлап алырбыз. Ул җырларында чыкмаган җырларны. Һәм дә инде Фирза Рабый Муртазинның җырлары бар бит инде безнең Әнкәй дигән ул җырны чыгарасы бар, Алла бирсә. Һәм тагын бик күп композиторлар белән эш иттек. Менә бу пандемия чорында Урал Рашитовлар белән бик күп җырлар өстендә эшләдек. Наил абый Шаймардановлар белән. Хәзер инде Алла бирсә ул җырларны чыгарасы гына калды. Менә иртәгә фотосессиягә язылдым. Теге Инстаграмда бит инде матур обложка итеп чыгарабыз бит инде җырларны. Шуңа иртәгә фотосессия Алла бирсә, шул фотосессиядан соң инде Алла бирсә җырларны чыгарабыз. Кызым, мин шул кадәр синең җырларыңны, җырлаганнарыңны сусап, сагынып, тамашачылар күп. Мин дә синең нең бит инде поклонник. Әти сезнең алда гына шулай дип әйтә. На самом деле берәр җыр яздырам да, Гөлназ бу җыры булай түгел, теге җырын булай итәргә кирәк.
Tanqid papada вообще ko'p. Men papa deb aytayman, ko'plar papa deb aytasan. Nishikdir bilakidan irilgan qo'y vaqtda endi aytib deb aytdim. Frankfurtdan Musa Malikov. Oy, Musa. Salam, Musa salam. Bek zo'r Javit rahmat. komitda sizni qaraymiz. Bu ko'plar aytdilar shu. Bugun boraman. Kishi bo'ldi bu g'oy. Повторdir может. Yaray rahmat. Kemitlenip de olabız indi turmuş bulgaç artist kişileri türlü obrazlarda bula. Lekin endi kızım mana seni kelgende şundan da men indi seni şun көңүлдөн şu матур жырларың bilen моңуңну халкыбызга һәр вакытта жеткирип, һәр вакытта бейик сахналарда шундай зауклы концертларыңны күрәсе килә. Амин, Алла Күтүп берсен. каласым килә. Күтүп каласым килә дим. Күтүп калабыз. Барчабыз да тамашачылар да шулай дип язалар. Ул элегерәк хәзер инде кызым тәнкитләрне кичерә. Теге яшәрә вакытында бигрәк инде мине нитмәй бер җылы сүзе юк, һәр вакыт миңа шулай әйтә булай. Хәтерләмме? Мешәндә теге Перехатной возрастлары булды инде аның. Шуңа күрә Аллага шөкер, аларны бик матур иттереп уздырып җибәрдек. Аллага шөкер. Ниһаят инде үстә ахыр. Хәзер кызым да картая бит инде менә күреп торасыз. Мине куып җитеп килә. Шуңа күрә Сипайловдан да сәламнар. Привет. Бик зур рәхмәтләр барчагызга да. Менә Германиядә монда, Россия, башка. Сәлам Сибир яклар. Ниләрне безнең бу Wi-Fi-да шулай микән? Нефтекамыдан да сәламнар, сәлам барчагызга да. Башкортстаннар күпмендә. Салаватлар. Булар бар да кызым синең тамашачылар инде. Флорида ханым. Безнең яраткан Флорида. Бәхетле булыгыз. Һәммәбез дә бәхетле булыйк, хөрмәтле тамашачылар. Туймазы бар да кызым менә син концертлар куйган яклар бит индеме? Малай вообще. Бөтенесе. Ул ничектер теге тамашачылар бер тапкыр, ике тапкыр баргач, өченче тапкыр инде ничектер нитәбез. Һәрбер теге тамашачыны уже теге күргәч үзеңне битләренә ниләрне биш уже хәтер кала нишәптер. Һәрбер тамашачыны хәтерлим. Синдә шулайдыр бу. Менә кызым, монда булышыдан да сәлам үзебезнең яклардан да. Дәүләкәннәр менә. Ул якларда син булдың бит инде. Дәүләкәндә булдым. Сибайда Аюк Бирьянда 2 концерт куйдым. Единственный раз. Шуңа күрә бер вакыт әйттер Рустам, наконец-то минем кызым да җырлый башлады дидегез. Чөнки бит инде яшерен түгел, менә үзләренең бизнеслары да бар. Сетевой бизнес белән шөгыльләнгәч, мен дә мәдәм кызым, җырларыңны да артка куйма инде. Алар икесе берсе-берсенә ярдәм итеп барырга тиеш дип, менә шул финанс бит инде. Менә кызымны мактап утыруым түгел, әмма ләкин ул инде ничә яшеннән үзе акча эшли, үзен карый. Бу чиракта инде менә пандемия вакытында да алар бик матур иттереп кияү белән эшләп китеп, Аллага шөкер, менә уңышлар телим. Берсе-берсенә ярдәм итәргә тиеш. Монда телефоннарда шалтырый, телефоннарны шалтырырга. Хәзер Айгөл апага әйтәм, папа димәк, кортатайга звонит булсын. Яма. Үзебезнекеләр бит сез безнең. Кич җиткәч әле көне буе телефон шалтырамаган иде. Менә хәзер инде телефон шалтырый башлады. Яна улдан сәлам. Бер айлар сәлам. Барчагызга да кайнар сәламнар. Фик шалтырата икән инде. Хәзер Айгөл апага әйтәм. Менә хөрмәтле тамашачылар, менә 2 кеше булга җайлы икән. Болай булса әле бүленер идек. Барыбызга да Әлмәттән сәлам, менә әлмәтләр. Бик настойчивый шалтырата. Сездән араланып булмый бит инде дуслар. Муслим кая? Муслим күрше бүлмәдә дәрес әзерләй инде ул. Җизнәсе белән мәшкиләләр алар хәзер. Сәлам. Билдәнең әтисе. Морапталдан сәлам. Кыда. Сәлам. Балалар бездә, менә без эфирда. Венера ападан Асаевдан сәлам. Венера апа, исәнмесез? Безнең апабыз, күп җырлар авторы.
Өзебезнең врач апабыз Языкова, Благова районы, Башкортстан. Бик зур рәхмәт. Күкмарадан сәламнар. Күкмаралар Алла бер сайны тиздән итек кирәк булачак инде. Итек, карлар ява хәзер озакламый. Күкмаралар инде бик молодцайлар. Анда итек кенә түгел, анда бөтен нәрсәне эшлиләр, булган халык яши. Рәхмәт. Бу нәрсәләр кызым. Менә Әүтеп китәдер инде. Кызыгыз үзегезгә ошаган, бәхетле булсын. Амин, амин. Дмитриевка, Благовар, сәлам, уңышлар. О, Дмитриевка, рәхмәт. Сәлам, хәлләрегез ничек? Хәлләр яхшы гына, рәхмәт. Инде Языковдан сәлам мына, Габбасова 232. Мин туган көнен декабрь 16. Яра Рустам Гульнас. Кутларыбыз обязательно. Ярый. Истән чыкмаса. Кем булды ул? Так. Булай карап та була? Нафикова 52. Ага. Ярый. Бардык, Башкортстан инде сезне көтте, наверное, бүген. Җырлап та алыгыз. Җырларыбыз ала берсә, конечно. Җырларыбыз. Без ужымда бүтән теге Благовар булышлы. Ульяновскидан сәлам яратабыз икегезне дә, рәхмәт. Ульяновскиларны да инде Татарстанга күчеп килгән елларны 2006 еллардан Ульяновскиларда бик күп йөрергә туры килде. Беренче концертым Россия буйлап Ульяновск шәһәре булды. Шуңа күрә андагы тамашачыларны бик хөрмәт итәм, яратам шулай ук. Гомумән инде кая барсак та ул тамашачылар үзебезнеке, әмма дә ләкин инде моны теге була бит шундый беренче истә кала торган әйбер. Беренче шундый ерак гастрольләргә чыгып концертымны биргән җир Ульяновск булды. Рәхмәт сезгә. И копия инде сез. Шулай. Яшли кызым бит инде, яшь аттан. Бергә үстек. Кызым белән. Бергә үстек точно. Шулай. Гомер уза инде, хөрмәтле тамашачылар. Менә бит. Нәрсәләр язалар кызым? Сәламәт, ничек мама дигәннәр, Әбдекидән зур. Әбдекидән. Әбдеки кара бик кул арасында юллар тал. Юллармы? Шәп матур авыл. Татарстандамы? Юк, ул Бөек. Бөек батырыбыз Кабил абый Бикташевның туган авылы ул. Самар Самарская область. Әлегенә Кабил белән сөйләшәм. Менә бит. Бик зур рәхмәт. Безгә кунакка килегез. Килер без Алла берсә. Кунаклар бар. Бүген сәлам. Музыка яратам, татарка. Музыкалар яхшы инде ул. Музыканы ярату кирәк, хөрмәтле дуслар. Бәкердән сәлам. Бәкер. Бакирова. Лениногорский районы. Кәрим турында да нәрсәдер язалар иде. Бу нәрсәсен ул тиз. Бу не приглашает теге, хотя бы участником быть прямой эфирна. Кәрим настойчиво видеода замыкны зайтанда. Бәлки Кәримнең дә керәсе киләдер прямой эфирга. Күчәрбай сәлам. Благовар районы Күчәрбай. Булышлыдан сәлам, Розапа, күрәбез. Ой, Розапа. Исәнмесез, кайнар сәламнар. Сәйтәк авылы, Булышлы. Әле Камил Җәвиттә үзебезнең авылның да бер куплетын җырлап җибәрдем бит әле кичә. Булышлы бүләк сарайлы, якын бит аралары, хатлар язсам итәме икән, сандугач балалары дип. Актаныш, үзебезнең яклар инде шулай ук. Сәлам барчагызга да. Актанышка якташлар дисәң дә не булмаса. Шулай инде, Актаныш, Баулы, Азнакай, Мөслим, алар барысы да безнең яклар инде. Әлмәт, Бөгелмә. Абзый хәлләр яхшы. Фанан сәлам, Нефтекамскийдан сәлам. Сарман якларынан сәлам. Сарманда булган бар, Зөһрәпа белән Сахабиева берничә тапкыр концертына кунак итеп чакырганы булды. Бик матур яклар. Арчага да кайнар сәлам. Кунак килмәдек, без гел теге кунырга тырышабыз, иртәгә менә
фотосессиялар нелер булгач конуп калмаспыз, наверное. Хәзер яшьләрнең үзләренең яшәр урыны булгач, вакытында килеп вакытында китсә яхшы инде, кызым. Рәҗитте күп тордыгыз барыгыз. Я, кызым, без дә сагынып кына көтеп алабыз. Аларны тотуы бик авыр хәзерге яшьләрне. Әле тегендәләр, әле мондалар. Шуңа күрә шатланабыз инде. Бәхет, шатлыклар теләп кенә торабыз. Где Вилдан? Күрше бүлмәдә. Вилдан уен уйныйлар анда кайнышы белән. Вот Шермасана, привет. О, Шермасан. Шермасан елгаларында балыклар тотып, инде мен тормыш иптәшемнең яклары, анда барабыз инде апаларга тошы. Торнауладыр индеме? Торнауладыр. Ярый. Квартира алдыгызмы әле, Гөлназ? Юк әле, в процессе. Квартира булырмы, үй булырмы? Не все сразу бит инде. Бергә булыгыз, аерым торсыннар. Әлбәттә шулай. Айгөл апага ничә яшь? Яшь әле ул. Айгөл апагыз инде шул, Гөлназ кызымнан әллә ни ерак китмәгән калган. Әз генә. Мына миннән 10 яшькә кече. Санап чыгарыгыз үзегез. Әлмәттән кичке сәламнар. Сәлам, әлмәтләр. Әлмәт. Минем настроение юк, Гөлназ. Тәш нәрсә булды? Настроениелар шулай инде ул. Була да, китеп тә бара, шуннан тагын килеп чыга. Настроение булсын өчен нәрсә эшләргә әйтермен сезгә. Менә бу Сурутский районының сәлам бу 77. Бу Әлфия, по-моему. Фотосы Әлфия Галлямова. Кем ул? Әлфия апаңны белмисеңме ни? Җырчымы? Әлфия синме ул? Җырчымы? Суруттамы хәзер сез? Әйе. Фарзан Фаткуловны укыдык, мен бергә укыдык. Миннән старший курста булды. Үзеңне биратабыз, бәхетле булыгыз, кызым. Җәлилдән, Рәис белән Фәрди апагыз. Рәхмәт. Фәрди апа, Рәис абый, кайнар сәламнар, бик зур рәхмәт сезгә. Ох, яхшы кешеләр. Җанга рахат кешеләр менә. Рәис абый белән Фәрди апа. Так. Уфалар сәлам. Уфа? Уфа, кайнар сәлам. Гөлназ нәнәйеңдә, онытмай, молодец. Юк инде. Нәнәйнең жүгенә томин бушты. Нәнәй белән үсте бит инде. Конечно. Әймә кызым. Нәнәй инде ул. Әйе. Миңа күптәге сораулар. Якынрак кил, кызым. Иң теге якын подружкалар кем? Гомумән теге бик подружкалы, кеше түгел безнең теге подружкалар белән теге бик нитреп аралашмыйм инде. Иң теге иң якын подружка ул нәнәй миңа калса. Гел нәнәй белән инде берәр сабыса сразу нәнәйгә шылтыратып. Гел нәнәй белән связьда. Лилия Гульназ Рашилевна. О, бетеш самсыз. Минем ике туган апаларым. Сәлам барчагызга да. Сестраларым, Уфалар. Кайнар сәлам. Питрәштән Рөстәм, сез үз өйегез белән торасызмы? Үз фатирым белән торабыз пока. Өйгә ни бар инде, теләк бик зур. Өй салып кергә тиеш инде егет кеше. Ләкин пока инде мына нидә Гөлназ кызым әйтмешли, в процессе. Уфа динәк күзләрдә очкын кабынаймы? Рөстәм, мин дә согынам Уфаны. Йолдыз Шакирова. Йолдыз ханым. Запрослар күбеме? Хотят Безнең белән присоединиться хотятмы? Ярый. Котларыбыз алда бирсәйме? Зи контральто. Контральто. Ого. Кем икән ул? Белмим жо. Сезне җырлатып карыйсы килә. Контральтоны яртам. Сезне яңа карап утырдым, бик күңелле булды. Аулак айда. Булдык. Нидә ТНВда Җавит Шакиров Җавит абыйның инде передачасында булган идек. Хәтле булсыннар, исән имем йөрсеннәр юлларда. Амин шулай. Амин шулай. Кызым, күз айлары бит индеме? Матур айлар. Ничек кенә булмасын. Теге бер матур җырыңны, мин яраткан җырың
Ул җыры чыгармадым әле һаман. Инде бер 3-4 ел бардыр ул җырга һаман чыгармадым. Шул җырыңны әзрәк җырлап аласың бәлки. Әйе, обязательно. Чөнки потому что даясыннар без инде Наилә Шаймарданов иҗаткан җыр бит әйеме? Әйе. Шул җырны Наилә абыйның тагын бер җырын алдым әле. шулаймы? Әйе, бик матур җыр. Әле җырлый аласыңмы саны? Әле ни сүзләрен бик белмим. Сүзләрен Сүзләрен яры белмим, әйе. менә белгәч Әйе, алай булса. Иртәгә соңгы эшләргә барабыз. Пап, синең белән бит әле яздырасы бар там. әйе. Байклар. Әйе, шул иртәгә. Иртәгә булам. Әйе, менә ул җырны бер куплетыңа җырлап барармын, мен кызым, син оценишь монда. Мен алганда дусларыбыз. Так, играли в оперном в бременском музыка. Біз там могли вас помню еще со студенчества. Когда вы играли в оперном в Бременске, была влюблена в ваш голос, и когда в гостях у Дамиры увидела его. Была в восторге, видим. Бременские музыканты. Спасибо большое. Бременские музыканты кызымда бик ярата береме? Анан бийдим, мен папа белән башта йөридем битеге театрларга. Шуңа театрларга Очень приятно. Яратам. Очень приятно. Бременский, это яшлык, это кире кайтасы килә, конечно, оперный театрның бик хөрмәтем, яратам коллективын. Шуңа күрә бик кызык ниләр буладыр менә. Ул бит инде балалар спектакле. Январь айында көненә 2 шәрне куядыр янында. Рәхмәт, спасибо большое за воспоминания. Папаның ностальгия. Эх, ностальгия шул кызым, анда искитмәле. Матур чаклар иде. Ностальгия күп инде ул кызым, ностальгия менә шатлыклы минутларда, кайгылы минутларда булды, искитмәле югалтулар булды әле күптән түгел шуңа. Теге елмаеп утырсак та күңел һаман әрни. Достым китеп барды. Бик. Гөлназ кайгы булды. Гөлназ монда. Мин монда. Әйдә кызым, бер җыр җырлап алыйк әле. Мин яраткан җырларның берсен кызым башкарып китә. Бүген сезнең белән, сезнең каршыда татар башкорт эстрадасының моңлы сандыбашы Гөлназ Асаева. Кызлар китә җылы якларга, салкын кышка түземи алар, калмый бездә кышларга. Кыйгак китәсезме, мине моңсу итәсезме? Кыйгак юллар ерак, кыйгак юллар озак. Кыйгак китәсезме, мине моңсу итәсезме? Кыйгак юллар ерак, кыйгак юллар озак. Гөлназ Асаева. Кызлар еракларга калып китә алысларга, салкын кышка түземи алар, калмый бездә кышларга. Кыйгак китәсезме, мине моңсу итәсезме? Кыйгак юллар ерак, кыйгак юллар озак. Кыйгак китәсезме, мине моңсу итәсезме? Кыйгак юллар ерак, кыйгак юллар озак. Навинуник.
Қиғақ юллар ұзақ, қиғақ кетесіз ме, мені мұңсу етесіз ме? Қиғақ юллар йырақ, қиғақ юллар ұзақ, қиғақ юллар йырақ, қиғақ юллар ұзақ. Эй, Гүлназ Асаева! Ой, рахмет кызым. Үзіме де рахат болып шындай. Тамашашыларданы. Көптен жырламағаш сөздер. Ой, молодец кызым, рахмет сена, рахмет. Бек зор рахмет. Мына шулай кызым, сен әлі жыршыда екен, ейме? Оказывается. Әлі якынара отыралы. Видлерін көріме? Рустам Асаев ждем русскую песню. Яры. Жырлап барабыз бізде. Папина дочка, шыннан да. Моя дочка, моя. А тут көплері яза. Гүлназ қызыңызды яратасыз ма егінді сондай? Нешек қызың не деп? Мене де язалар, әтегіз білән оралашасыз ба деп. Мына құрметті тамашашылар, нешегінде яратмайсың енді мындай қызларын, Қызларымны, ұлымны да яратам. Олар үшісі де, на, шылай түріпкен тұрасы келе. Қызым енді ол бәлеке шақтан, құллардан микрофонлары тартып алып, мен сахнаға жүгіріп шықты да, өзі жырлап давам етті, жырланшының хаман көз алдында, енді молодец қызым. Матур еттіріп. Рустам Асаев, апа сәлем ете, Музафарова. Сәлем, көп еттіріп. Якташлар, Жығайла бірге қатнаш концерт ойыштырғыз әлі. Отшап болыр еді. Біздің енді концерт қоймасақ та концерт етіп қабыл етелер енді. Ол концертның есімі Санта Барбара деп атады. Жоға бұра бұл енді. Бір сахнада болғанымыз болды енді. Любишь больше Карима или детей своего папы? Вопрос непонятен. Барысында яратабыз. Кәримні біз де беге яратабыз. Кәрим бұл мен Мүслим білән дә, мене білән дә оралышып тұралар. Сенің менің түгіл мұнда енді. Бүтіні біз бірге шонда қойнашабыз енді. Балалар олар. Шоңа көре. Мұнша бізге келсін, Урзайға, пожалуйста. Яра. Мұнша яратабыз біз. Пока өзімізде мұнша жоқ. Шоңа көре. Енді ауылға қойтканда енді яратып кіреміз мұншаны. Енді сібіргілер әзірлеп келген еді мені. Әлсіз шабынып келдіңіз ме? Шабындық. Жақшы ма? Менде қойылмай ма? 3 сағат кірдік ма? Ай. Везет кімдергедір. Шулай. Гүлназ, ты большая молодец, умничка. Мы с тобой как-то гуляли вместе. Гүзел білән булышуда. Шулай мына кім екен сейтекті. Гүзеллер білән бізгілі гүләлі енді сейтекті. Олға қотқаш кеш білән. Булышы бет енді Гүлназ қызымның ауылы. Воровкаға. Русскийні жырлайсың? Мен русский. Мен ала жырларға кереп мекен. Еще как? Да? Сенің не помнишь, да? Атым ял, қанатым не. Yok қызым, әлі нәрселер сұраман. Аның аранжировкасы мен дискіда. Мұнаны қазір бір заманлар өзгерді. Өу, нәрсе олым? Келіп кет мұнда, кел әлі. Кел мұнда, кел. Бас мұна мұнда. Исәнмесіз апалар абайлардың. Исәнмесіз апалар абайлар. Мұна Мүслим Асаев. Бұсы таныш болдыңыз. Ей молым, неше қалдар? Яқшы ма, яра? Вот. Стесняшка. Стесняшка, что ли? Дует жырларыз әлі дейлер. Дуетта жырлар біз қызым ені? Конечно. Әлкі дует жырлар баларыз? Әйдәгіз. Қойдадыр. Рустам Мазитович. Кышқырамыз. Өзі біздің енді Римабай Хасанов ижат еткен яқташыбыз Языкова. Мына балалар жиыла кірініп, ябығыз ешекні қызым. Біз апаң біле жырлап алабыз, еме? Мына шылай, достылар, мына бұл жырны енді көп еллар жырлайбыз. Яңы дуэт ішлерге нежіктір. Бағын жырлатмақшы бұла біздің компьютер. Бек зор рахмет, құрметті достар. Рахмет сізге еш шақларға қайтардыңыз. Рахмет, бек зор. Бек зор рахмет. Рахмет.
Bu жырны кызым бірінші тапқыр балалар солянкасында жырладық мама. Неме? Ең бірінші. 15 яшный мен. Иә. Бірінші тапқыр қызымның жырлауын 2006 жылына, yok 2007 жыл еді. Яз айында әлі студент вақытларында мен консерваторияда, аспирантурада оқыдырым. Филюс Кагиров бірінші курста оқиды консерваторияда. Кешен ішледік те машина әтейсімді әбеденеді десятка учеттан шырға қойттық. Шыннан соң айтам Филюс айда мен айыпташқа қойдар деп отырып қойтты енді ол мені яш вақытлар енді. Шында Гүлназ қызымның дискісін қалдырып кеткен ең бірінші Таңы ата шулым. Қатырыңдар ма? Шул жерінің дискісін. Шында енді Филюс білен керек Қазанға келгенде тыңладық машинада шақ қаттып енді. Шында ең бірінші жерің шышы болған еді ең? Ең бірінші таңатқанда. Мұна ескетмә қазір Филюс Кагиров нендей бейік жүрші айленді, Аллаға шүкір. Матур табышлы бүгін енді Бүздекте концерт беріп ятты. Бүздекте ме? Кеше Уфада берді концерт. Гүлназға да бек нетіп ғашық болып табышана. Филюс абайың шолаты ват, жырлы ват, маңлы бек. Филюс абай білен біздің дуэт та бар бейті. Таң енді таң тұрындай ма? Гел таң. Шулпан таң. Мені таң преследует и буран преследует. Неше жыр уже. Ик қазылар біле қызлар енді. Ну, қызлар болмаса да қазыларына енді қазір күз айында қазір қыламай қазы мәлері кете. Енді туслар, қазылар әлі қазы мәлері башанды ма екен? Неше көйлесіз? Біздің әкті енді туңдырып, қарлар ява башлагандар шул ноябрь айлары иде мекен инде. Хәзер инде иртәрәк тә өмәләр була чөнки инде морозильниклар бар, тутырып куялар казларны. Шуңа күрә ярый. Ничексең монда? Инде тагын. Рөстәмәве бик шат бүген. Рөстәмәве бик шат бүген. Әлбәттә, балалар барысы да янымда. Бик күңелле. Мына кайда булсалар, юлда булга әлегенде бигрәк Аллаһка шөкер хәзер кияүгә чыкты, кияү рульда йөри, бергәләп, икесе матур иттереп, инде әзрәк теге борчуларым шак кына кимеде диергә була. Әлегенде бер үзе рульга утырып төннәрме, көннәрме бирак юлларга йөри иде. Менә шуңа бик борчылайдым. Шуңа күрә теге Уфадан укудан соң чыгам Казанга, Казанда съемка була да кир Уфага китәм. Йөрәкләрем үзеләдер шул вакытларда. Ой, Марат Асаев, югали сөйлибез дигән. Привет, Марат. Минем друг алды. Друг, брат. Брат. Менә булышлар да карый хәзер, Аллаһка шөкер. Авылдашлар. Безнең яраткан авыл инде. О, Санкт-Петербург. Ох, Питерда матур инде, матур шәһәр. Булды Петербургта да бик бер 14 февральдә барабыз Питерга. Әй шул. Алла бирсә. Матур сөйлисез Рөстәм. Әллә ни матур сөйләмимдер дә соң. Тырышам инде мондай яшь кызлар янында ямсыз сөйләшеп утырып булмый. Рәхмәт сезгә. Шуңа күрә Таның кызым кызыклай берләр сөйләп җибәр әле. Әтиңә. Кызыклай берләр сөйләп. Әйдә, серләшеп кенә алыйк әле. Ничек? Кияүгә чыккач рәхәтме? Ну, аның бит инде рәхәтлек монда ике яклар. Берсеннән теге ничектер рәхәттә, икенчесеннән бик. Ну, кыен дип булмый инде, просто ниндидер әйберләр эшләргә кирәк. Әйберләргә. Әлбәттә, хуҗабикә, ашарга пешерергә. Кырын юыргалап мәктерне инде. Кырын машина җыйны хәзер. Барыбер икенчеләтә инде бөтен нәрсә. Уже внутренний икенче. Голоса слушать охота дигән. Ага. Голоса бар инде ул. Җырласак. Красивых слов нет. Рәхмәт. Матурым әйе Рустем абыйым. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Берәр русча җыр дисең инде. Да нинди җыр икән? Мен папаның опера җырлаган яратам, рус җырлары җырлар. Кызым инде, әйе, пап, син ник җырламыйсың инде ниләр? Операда җырлар син дип
деген үзүбүш эткени тың кемати бетер дейт. А ты моя мелодик, ты моя. Ол да бар. Ол бик кызга не бит энди. Так, жырлар. Я твой преданный. Менин де яраткан жырларымның бірсі, мында лирика сұраладыр енді бүгін. Лирика жырларының бірсі. Әлі бір «Приходи» деген Эдуард Хилл репертуарынан бір жыр жырлап алайын тағы да. Бұл жырны ишіткең бар ма екенсің, қызым? Yok. Цветы зеленой весной, приходи встречать закаты осенней порой. Приходи гадать по звездам зимой голубой. Мне в любое время года надо быть с тобой. А дни, недели, как волны в реке, то не рядом, а то вдалеке, а над землею то дождик, то снег. Будь со мною рядом, родной человек, а будь со мною рядом, родной человек. Не забыть тропинки в поле, тропинки в лесу, где с тобой мы собирали в ладошке росу. Если нет тебя со мною, теряю покой. Мне в любое время года надо быть с тобой. А дни, недели, как волны в реке, то не рядом, а то вдалеке, а над землею то дождик, то снег. Будь со мною рядом, родной человек, а будь со мною рядом, родной человек. Ла-лай-лай-ла-ла, ла-лай-ла-ла-ла. Знаю я, что ты вернешься за солнышком след, и не раз еще мы встретим весенний рассвет. Будут встречи нашим счастьем и нашей судьбой. Мне в любое время года надо быть с тобой. А дни и недели, как волны в реке, то не рядом, а то вдалеке, а над землею то дождик, то снег. Будь со мною рядом, родной человек, а будь со мною рядом, родной человек. Браво! Бек рахмет, кызым. Мына бул яраткан жырларның бірсі, булар инде классика эсерлерге айленген жырлар. Кияу койда да, кияу койда деп жазалар бит әле. Вилдан кияу. Vildan! Алар наушник кийип уйныйлар микән инде? Карап келемеш. Бар әле, кызым. Кешеләр ышанмый ахыры. Мында әлбәттә. Бик зур рахмәт. Почаще бы такие прямые эфиры вдвоем. Молодцы, глаза сверкают. Рахмәт. Тутып булмый шул яшьләрне. Яшьләр урысның бер якта торсын. Русча жырларны да бик яратып башкарам. Шуңа күрә инде. Гитара уйнап. Vildan. Кияу килә әле монда. Эх, моны яраткан кияуем, менә. Менә. Күпме кеше жиналып Син балдыз белән кайда йөрисең? Менә балалар, килегез монда, кил кызым, кил. Кил балалар. Менә мине сайбы монда, менә. Кил монда, кил. Кил, менә. Менә булар Сен в инде. маске. Ну, если честно, без гитарада уйнап утырып, гитарада уйнап жырлап утыра идек. Да. Бeni отвлекли. Гитарда уйныйлар, гитарага өйрәнәләр. Так что монда бар да яхшы булыр. Vildan да жырласын. 5 миллион бит менә штраф. Vildanга жырларга ярамый шул әле пока. Менә балалар барысы да янда, Аллага шөкер. Ярый, барыгыз. Дальше репетируйте. Оңашлы прямой эфир. Ана яхшы иттереп җырлый башлач, монда килерсез. Вот. Vildanның чын кешес.
да Фәдисне Яратам шушы. яратам шушы гөлне өчен кешес ясалма булмау өчен. Шулай ясалма булу кирәк мин дуслар. Мин үзем дә ясалмалыкны яратмыйм. Шуңа күрә Амина копия Гөлназ копия папа, әйме? Димәк, монда нәрсә? Рәхмәт бик зур. Балаларыгыз бик матурлар. Аллага шөкер. Һәр кемнең дә үз баласы үзенә бик матур инде ул. Рәхмәт сезгә. Бәхетле булсыннар инде. Матурлык, күңелләре матур булсын. Шын теге курчак кебек матур булып, әгәр дә күңелләре таш булса, ул кешеләргә теге ни булса, тоже әйбәт түгел. Шуңа күрә матурлык бөтен яклап та булырга тиеш. Илеш районы Абдулладан күп сәлам, без сезне яратабыз. Сәлам. Гөлназ кызлар турында җырыңны җырла әле, пожалуйста. Бу китә кызларны бит, хөрмәтле тамашачылар, ул туйда гына җырлый. Ул бик теге зур суммага җырлыймы? Бушка җырламыйсыңмы, кызым? Шаяртабыз. Борайдан сәлам. Сәлам, брайлар. Борайларга кайнар сәлам. Борай кешелекле булсыннар. Әлбәттә шулай, амин. Әлбәттә шулай булсыннар. Ишембайдан сәлам. Ишембайны шулай хөрмәт итәм. Ишембайдан минем, кстати, беренче концертым булды. Иң беренче концерт. 14 яш, 15 тулмаган әле майның азакларында гастрольгә чыгып киттем. Иң беренче Ишембай булды. Ишембай ник безгә якын, чөнки безнең Гөлназ кызым да, минем укытучым, аның әнисенең дә укытучысы Фарзан Фаткуллы Сагитованың туган ягы. Безнең хөрмәтле Фарзан Фаткуллына, шуңа күрә Ишембайда мин дә концерт бирдем бер елны. Һәм дә Ишембай районында әле мин кызым Агидел совхозында 2003 елны без анда дустым Вил белән ремонт белән дә шөгыльләндек. Бер зданиене капитальный ремонт булды анда. Шундый эшләрдә эшләргә туры килде. Нишләп әтиң эшләми? Энелдә әти эшләми, Айгөл апа гына эшләгән алда. Безнең бөтен гаилә семейный подряд барыбыз да бизнестабыз. Аллага шөкер. Мин пока нагыттырып торам әле. Әмма ләкин белмим инде, что-то Продукциясын сынayet әле, продукциясын. Миндей продукциясын теге ашап карамагач, результат күрмәгәч кешегә тәкъдим итәлме, әле менә курс проходит. Белмим, карарбыз ничек булып бетәр. Әле ошыйды инде буга әйтеп. Биадрон. Биадрон дигән әйбернечә, шуннан соң тагын нәрсә эчәм әле. Детокс курс проходит. Шундай Бик названиялары белмим, әйтәм, әтигә моны эчерсең дә әйтәм, аннан мондый результат була. Яңа инде шуңа күрә әйбәт әйберләр, настроение күтәрелә әзрәк, давлениелар яхшырак, шуңа яктан гына инде. Рәхмәт кызым. Шулай мине хәзер инде 40-тан соң әтигезне карагыз инде. У нас полностью в бизнесе, что ли, теперь? У тебя такой офигенный голос. Почему не поете? Ну, очень много вопросов по поводу концертов. Я пока не хочу рисковать, потому что в связи с этой пандемией я боюсь, на кеше сүзеннән куркам опять-таки. Безнең концертка җыелырлар да, шушы Гөлназның концертында ширләп кайттым дигән сүздән дә куркам, потому что бигрәк тә Башкортстанда вспышка бара. Әлбәттә, теге артистлар куялар инде концертларны, ләкин мин ул хәтле рискка барасым килми әлегә. Бөтен дөньялар тынычлансын, барыбыз да сау-сәламәт булыйк, аннан инде концертлар белән чыга башлыйбыз Алла бирсә. Абла әле концертларга чыкмыйм. Нәрсә дип язганнар? Рөстәм Асаев та сатуга күчәс. Күчмәс дип ышанасы килә минем. Инде Сатуның ни начар ягы бар саның? Бөтен әйберне дә сатып аласың инде көндә. Сату алу дигәндәй, ярый. Дөньялар булайрак барса, сатырга да, алырга да туры килә инде, дуслар. Аның теге иң мөһиме бу тормышта начарлык эшләмәскә, мин һәр вакыт әйтәм аны. Кешегә начарлык эшләмичә, теге урламыйча. Шуңа күрә Гөлназ кызым бик дөрес сөйлисең дигән. Әлбәттә. Кызым инде туры сүзле. Әзрәк кенә әйтеп. Монда хәбез Wi-Fi-дан чыксак була микән? Сүнә микән инде?
Düşünürüm de bu jeyt. Ярай, мына шуңа күрә дуслар, һәр эшнең үз эше бар, аны һәр эшне яратып эшләргә кирәк. Рустам, мне очень нравится ваш голос, вы очень талантливый. Дочка тоже очень талантливая. Рахмат, спасибо большое вам. Огромное спасибо за теплые слова. Поэтому, ну, у нас әле что белән талган дөнья. Әле концертлары койгысы бик түгел дип уйлыйм инде. Татарстанда ул хәтле түгел, Башкортстанда бик катыс пошкан. Юк, бөтен җирдә дә көчле, пока мөмкин кадәр дуслар, хөрмәтле тамашачылар, исән сау булыйк, бер-беребезне саклыйк. Шулай инде бер сагать менә шулай сезнең белән аралашып, әзрәк җырлап алсак та бик күңелләр чәчәк ата. Чөнки әле чынлап та тамашачы белән рисковать итәсе килми. Халкыбыз исән сау булсыннар, яшәсеннәр, матур иттереп, бәхетле булсыннар. Самай хәлләрегез ничек шастрак? Только занимаюсь, переносим, посещать концерт, давать подождем. Әлбәттә шулай. Флорида ханым инде ул Безнең организатор. концертларны нинди генә эшләмәгән ханым. Дөрес әйтәсез. Лучше переждать, Алла бирса. Рустам Хәләнең Гөлназ белән эфирга чыгыгыз әле дигән. Чыктык менә, Аллага шөкер. Хатыныгыз җырламый. Ай. Хатыныгыз җырламыймы анда? Күрик әле, аны да күрик әле. Хатын җырламый шул. Бер җырчы хатын алып карадым бит инде. Кеше бит ничектер яшәргә кирәк бит, артистларга бигрәк начар вакытлар җитте. Шулай инде, концерт куерга мөмкинчелек булмаса, рискованный әйберләр. Башта ышанмаган булдык, кешеләр китә башлагач, бик күңелләр бик җырлыйсы килми шул дуслар. Шуңа күрә менә лучше өйдә генә максимум өйдә торырга кирәк. Ярый. Макардан сәлам. Макар бу Ишембай районы дип беләм инде мин. Макарда булган бар, сәлам. Сәлам Ягбари. Концертларда көтеп калабыз, Алла бирсә, шушы чумаларда исән имин калсак. Алла бирсә, калырбыз. Бер-беребезне сакласак, шулай вакытында менә шушы әйберне үткәреп җибәрик, лучше кай вакыт переждать, чем каядыр алга чабырга. Шуңа күрә сабырлык сары алтын диләр, дуслар. Бер-беребезне саклыйк. Шуңа күрә мин инде теге җырламый тормыйм, Казан шәһәр филармониясендә эшлим. Безнең концертлар булып тора инде ул, мероприятиелар, анда нәрсәләрме. Шуңа күрә без җырламыйча торганыбыз юк. Шуңа күрә менә идрәк баштан да сәлам, безнең күрше авыл. Сәлам. Фрунзе колхозы иде. Сез минем кодаша белән укыдыгыз, Гүзәл Баширова. Гүзәлнең әле күптән түгел, 13 көнне туган көне булды. Гүзәл белән заманында җырлап, мин гармонда уйнап җырлыйм, дуэтлар җырлыйлар Гүзәл апаң белән. Яңа елларда клубта бар иде яшаклар. Майданда җырлыйсыңмы? Гүлнәс, майданда җырлыйсың. Телевизор, майдан. Җырлый. Майданда да җырлый, ТМТВда да җырлый. Әле җырлый ахыр. Шуны әйтәләр. Әле җырлый. Тебя и там и здесь показывают. Ярый. Дүртилдән сәлам. Дүртилдә син тоже бит инде гел буласың, кызым. Дүртилдә мин концерт белән булмаганым булмады. Җырлап торыгыз инде. Җырлап торыгыздыр инде ул. Бәхетле булыгыз, сакланыгыз. Алла барыбыз да сакланыйк. Уренгойдан очень много больных Уренгойда дигән. Шулайдыр инде. Хәзер тем более менә погодалар үзгәрде. Салкын айтты, яңгыр бездә менә Казанда. Сездә ничектер? Сәлам. Рәхмәт сезгә. Балтач районыннан сәлам. Бу Башкортстан Балтач, мондагы Балтач микән? Ничек кенә булмасын, Балтачлар кызым, син беләсеңме, что безнең Балтачтан чыккан? Күчеп килгәнбез. Безнең Асадулла бабайыбыз Балтачтан булган. Зур рәхмәт, Рустам Хәзрәтбаш. Рәхмәт сезгә. Сен мин бик Бичер барында әйдә кил дигән. Флорид. Кайда мондай? Ленде бернидә, по-моему. Бич бар дигән. Биш бар. Папа барларда. Барларда йөрмим мин. Папа Дамасет.
Mana bizning Leysu şopabızda. Leysuşkabız. Gidip çıktı. Selam Leysuş. Benim bir toğan apam. Selam. Tuymazda şir köp şul. Bütün jirde tamaşaçılar. Bütün jirde şir köp. Bilgenimizde bilmeyinizde. Oh Ferit Barat. Ferit Barat. Ferit Galimov hali 2 kunlikkina birga ishladik. Ferit do'stim. Gadok. Bek talantlı jigit. Rahmat. Chaqmashdan zo'r salam. Salam Chaqmashlarga da. Tak, yarıy. Kızım selamlar aytsin. Birer Завершающим. Zaвершающим. Ne bir saat. Bir saat tutib da ketayın. Hallaringiz nechuk yaxshi hallarimiz opajonim. Mana bek de yaxshi. Tak, Давай qo'ysizmi? Zeyni. Shunaymi? Xayolimsizmi? Yarıy. Mana tag'in bir bizning mangli kompozitorimiz Ferda Xatipov ijodkanimi? Ay. Bir jirin qizim jirlab jiberaydi. Opalarga men o'qib turamanmi? Yana barakah. Zeyni getir, ıkını getir, sündür yalqınlarımı. Sularda sibet kürep git nişik yandırganımı. Zeyni getir, ıkını getir, sündür yalqınlarımı. Sularda sibet kürep git nişik yandırganımı. Singine bit sebep şitik yürek yanularıma. Dürlep dele yana külge kalularıma. Zeyni getir, ıkını getir, sündür yalqınlarımı. Sularda sibet kürep git, nişik yandırganımı. Zeyni getir, ıkını getir, sündür yalqınlarımı. Sularda sibet kürep git, nişik yandırganımı. Yağdılarda yandır mine ye kaygımdan narala. Yalsan rahat, kalsan rahmet, dilesen kaysın şamala. Zeyni getir, ıkını getir, sündür yalqınlarımı. Sularda sibet kürep git, nişik yandırganımı. Zeyni getir, ıkını getir, sündür yalqınlarımı. Sularda sibet kürep git, nişik yandırganımı.
kızım. Bravo. Rahmet big zor. Big zor kızım. Mana mында әле син җырлаганда инде Эстониyaдан да яздылар. Прибалтика шәһәрләреннән дә безнең милләттәшләребез, якташларыбыз бар. Кайнар сәлам. Эстония, Литва, Латвиядә яшәүчеләр яздылар. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Рәхмәт зур итеп. Һәммәгезгә гомумән кемнәр карый сезгә бик зур рәхмәт. Шулай бүгенге кичен безнең белән булганыгызга. Инде ял вакытында эшләрдә бар, ял итәсе дә килә, ләкин моны язмый булдыра алмадым. Әйтәм, күрми калырлар. Бик зур рәхмәт. Тамашачылар, сезнең белән гомумән әле тагы да дәвам итәсе килә, чөнки бу кызны тоже тотып булмый. Бүген инде әйдә кызым әйтәм, күптән обещать иттем тамашачыларга, тагын бер чыгырбыз дип, шуңа күрә инде. Мана монда бая яздылар инде, Фәдис яхшырак җырлый, тегеләй дип, булай дип, әлбәттә шулай. Фәдис абыйбызны без бәләкәй чактан тыңлап үстек. Аңа мин бары тик рәхмәтлемен, моңлы, кешелекле, мына кызымны шулай иттереп сәхнәгә алып чыктылар алар. Әнисе белән шуңа күрә монда бернинди дә тегенди мондай сүзләр булырга тиеш түгел. Монда сравнивать итмәгез, сораулар бирмәгез, кайсы әтиеңне награк яратасың. Ул инде андый сораулар ул тамашачылар үзегез аңлыйсыз, ул кирәкле сораулар дип тапмыйм. Бала ул икебезне дә хөрмәт итә, ярата, ышанабыз, шуңа күрә тәртип, Аллага шөкер, матур булыйк. Һәммәбезгә дә һәр вакыт әйтәм, сәхнәдә җитә, тормышта да җитә. Безнең мәхәббәте, аның Гөлназ кызының мәхәббәте икебезгә дә җитә. Кәтисенә шулай бит кызым. Шуңа күрә мына синең алда, мына тамашачылар алдында бу сүзне әйтәм, чөнки шулай булырга тиеш. Вот. Хәзер инде 3 әти дә булды. Хәзер инде Илдар әти дә. шуңа күрә монда матур иттереп яшик. 3 көннең дөнья, хөрмәтле тамашачылар. Менә әле күптән түгел зур югалту булды. Минем Айнур игем мәрхүм булды. Шул кадәрлеге чәчкә аткан вакытында 2000 елларда иҗат итеп, гөрләтеп, менә дигән шундый ут шәшерәп тора торган, сәхнәне дәртле көтә торган, дәртле булган Айнур игебез дә мәрхүм булды. Шуңа күрә 3 көнлек дөнья булды, тамашачылар. Шуңа күрә әйдәгез бер-беребезне тегенди мондый начар ниләрне чиметеп, теге бер-беребезне итмик. Бары тик яхшы булыйк, әйбәт булыйк, матур булыйк. Кашан китәсен беребез дә белми, шуңа күрә исән чакта тормышның кадерен белеп, бер-беребезгә ярдәм итеп, яхшы сүзләр жәлләмичә, шулай матур итеп аралашып яшик. Хөрмәтле тамашачылар, һәммәңне менә бу Айнур игемнең якты истәлегенә бер җырны мин җырламый булдыра алмыйм. Ул аның инде менә бу җыр аңа туры килә дип уйлыйм. Гомер 2 килми дип атала. Хөрмәтле тамашачылар, Ömür 2 kilmi, birimiz de bilmi, Kayşan üzülesin ömrünün, Ökünmeslik bulsun, yaktı izin kalsın, Nurga kumsin her bir gününü, Hürlenip yürüme, Sınga kala kurma, Kadirlerge Bugün yarat, Sağışların karar, Bugün birsin barılık jılını. Uftan nişana, Zarlan nişana, Yaşikel mizgel ömrüne. Bugün yaşana, ertəgəsi gündə, Niler bulaşağın kim
bilgen Birleri birme Sında kala kürme Bugün yarat yarat Sağışların karra Bugün birsin barılık jılını Kemge küpme ömür birelegen Bugün yaşa yaşını ertege sekinde Niler bulaşağın kim bilgen Erlere birme Sında kala kürme Kadırlarga kişine Bugün yarat yarat Sağışların karra Bugün birsin barılık Bugün yarat yarat Sağışların karra Azırak көңілсіз мезгілдер тұрмыш енді өмірі шулай болғандар Құдай исәнлік саулық Бірсін исен кішілерге әтиян есен әйінді ұлы қойға барлық ижат кішілеріне ұлы қойға болды. Шама көре келешекте енді Құдайым мұнды қойғалан көрсетірге азмасын. Тынышы класын айныр досты біз yoқты істелігі болып бұл жырланды. Яры, құрметті тамашашылар. Бұндай не білем енді біз өзім Мындай көңілсіз жыр білен бітіре алмайбыз біріншікте. Әйді әзірі оқып алайық та. Сен орадан ендейме? Қызым арылы. Мен ұзақтығы прямойда. Мен 2,5 сағат қызым, сағатлар сезмейді өтіп кете. Яры құрметті тамашашылар. Исән емен болайық, матур болайық, бақытлы болайық. Қызым, ненде бір бар, наласа бар. Тап сен менеме? Мына, бұл жеріңні. Әйді әзірі оқып алайық та, нәрселер жазылармын да. Минус мол. Әйе. Бұларыны ауыр тұфырағы жеңіл болсын. Шулай, әлбәтті шулай. Исен сау болайық, матур болайық. Келешекке яқшы ниет білен яшик, құрметті тамашашылар. Көңілдері бізді түшірмейік, исен имен болайық, бақытлы болайық. Қызымның тамыр жырын тыңлап өтегелі, тап сен мені деп атала. Шулай ма, қызым? Юқап. Бұны. Шул жырайда. Aylar kütem, yıllar kütem. Bak, bu kulis olgan. Şulay mı? Bu da ikinci jır. Akteselerge manarsın. Tavsiyenin tabinde yıllarım aşığında. Partırmışlık ileşekte özün bilen halinde. Tavsiyenin tabinde yıllarım aşığında. Partırmışlık ileşekte özün bilen halinde. Aşığında. Eşek mi bırakay babamında? Yüreğimde dolu boranlar, uylarından bulmuyor boran. Yüreğimde dolu boran,
bir kuvarlar Көңеліңде тын сеніп адашқан Yüreğimde duli buran Жанқайымда ой hislerim adaşkan Yüreğimde duli buran Жанқайымда ой hislerim adaşkan Қарғаныңда була бураны Сиыршықның була бураны Қарғаныңда була бураны Сиыршықның була бураны Сен көткіп жүркем тек юғалтыма бір Мен қайтармын шыққаш бураны Yüreğimde duli buran Жанқайымда ой hislerim adaşkan Yüreğimde duli hislerim adaşkan Yüreğimde duli buran Жанқайымда ой hislerim adaşkan Duli Yüreğimde duli buran Жанқайымда ой hislerim adaşkan Ой, молодец кызым, молодец. Ярый, хөрмәтле тамашачылар, мына кызым дулатты біраз. Әйме, мына ничек сохранить итәбезсең кызым, сохранить итәргә кушалар. Хәзер бит моны үзгәрде ничектер. Хәзер нигә чыга ул? Бүген шытыны барда ял көне булгач, Wi-Fi-ларда утыралар микән, нишләптер папина гордость. Шулай папина да, мамина да гордость, нәнәй картатайканың да гордость. Папина да мамина. Папина да мамина. Папина да мамина. Кызымны. Шулай. Рәхмәт бик зур дуслар безнең белән булганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Уңышлы эш атналары телибез барыгызга да. Шундай көзге айларда күңелегездә һәрвакыт яз булсын. Күңелләрегезне төшермәгез. Жылы шәйләр эчегез, һәрвакытта салкын тидермәгез, üşәргә тырышмагыз, киенеп йөрегез. Шуңа күрә алдата торган погода. Аякларыгызга да жылы киегез. Менә шулай мин сезне инде теге Кыш бабай кебек әзерәгә әйтәм. Чөнки Кыш бабай килергә дә күп калмады. Бәхетле булыгыз гына алганда шаярабыз да, көләбез дә. Менә шулай күңелләрдә кояш булсын һәрвакыт. Рәхмәт бик зур. Позитивы Вильдана. Еще раз. Мы вас любим. Рәхмәт бик зур. Вильданнар анда кайнышы белән нәрсәдер маташалар. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Яратабыз сезне, бәхетле булыгыз. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Анда басырга мен кызым. Завершить.